30 ел элек гөрләвекле язларга төренеп килгән апрель ае азагында Алиева авылында гомер кичерүче Абдрахмановлар гаиләсе Зөһрә апа һәм Абдрауф абыйның икенче балалары булып татлы алмалары, нәсел дәвамчылары, уллары Әнвәр туган. Изге Рамазан айы бару сәбәпле улым быелгысы елны бәйрәмеңне соңрак каршы алабыз. Ләкин шуңа карамастан бу тантанаңның безнең өчен олылыгы кимемәде, дип башлаган үз котлау хатын әниегез Зөһрә Зәкәрьевна, әтиегез Абдрауф Исмаилович, тормыш иптәшегез Рима Рәшитовна һәм яраткан кызыгыз Айгөл. Кызлы әни бәхетле була диләр. Монысы шиксез шулай. Алисян тугач мин үземне бик бәхетле кешеләр рәтенә керттем. Сердәшем дә, назлы аңлаучым да туды дип бик шатландым. Әмма йөрәк һәм күңел барыбер әйтә торгандыр иде. Кызларда кошлар язмышлары дип. Үсеп киткәч алар барыбер үз ояларын ташлавын белдем. Шуңа күрә хыялымда улым туачагын йөрттем. Аллаһы Тәгаләгә яраган ягымда бар күрәсең. Ул сөенеш итеп икенче баламны ул итте. Әтисе дә аның шат булды. Ләкин беренче тапкыр күкрәгемә кыскан улымны бүген дә мизгелләре хәтеремдә. Балалар туу йортында аны күргәч, бәхетемнән күз яшьләре туктамый акты. Менә минем ул, таяныш та, ышаныш та, терәк тә дип иркәләп күкрәк сөтен имездем. Аның йөзеннән җылылык, күзләреннән нурлар бөркеп торды. Шуңа күрә аңа Әнвәр исеме бирдек. Мәгънәсе дә бит нурлы дигәнне аңлата. Ул дөньяга эчке яктылыкны нурландырып, игелек кылу өчен килгән балам булды. Әнвәрем кичкенәдән үк бик шук, шаян булып үсте. Бик иртәк ул астыма кереп беренче ярдәмчемә әверелде. Гомердә авыр дип тормады. Нинди эшләр куштың, шуңа тотынып ахырына җиткерергә өйрәнде. Еллар узды. Мәктәпне тәмамлап Әнвәрем олыгаеп өлгерде. 2015 елның август айында гаиләбезне бәхетле итеп икенче кызыбыз Риммабызны алып кайтты ул. Риммабыз да миңа ят түгел иде. Чөнки аның гаиләсе безгә бик кадерле. Без кодагый белән бер авыл кызлары булып, бергә уйнап, укып, матур үстек. Хәтта ул туебызда шаһитыбыз да булды. Аллаһы Тәгалә насыйп кылган кодалашырга да. Шөкер, тату гаиләдә бергәләп яши башладык. Әнвәребез төпчек булганга бер генә көндә аның янәшәбездән кайда да китеп яшәр дигән уйлар тотмадык. Киресенчә, аны без үз янәшәбездә калачак бала итеп тәрбияләдек. Һәм Аллаһка шөкер, шулай булды да. Әнвәрем авылда яшәсә дә бер генә көндә тик тормый. Үз көче белән хәләл малын табып, гаиләгә ярдәм кылып, үз хатынын, баласын муллыкта яшәтә. Һәр вакыт Әнвәрем юлда. Шуңа Давыт пәйгамбәр аны саклап, Хызыр Ильяс юлдаш булып сау-сәламәт кенә йөрүенне балакаем телибез. Кызыбыз Риммабыз да акыллы, тәрбияле килен булып чыкты. Ул да шул гаиләдә үк үскән сыман. Сүзебездән чыкмыйча, үзе машинада җилдереп, 21 гасыр хатын кызы буларак, шәфкать туташы, фельдшер булып күрше авылга йөреп эшли. Олы бәхетебез ул безнең күз карабыз, әтисенең күчермәсе булган аныгыбыз, Айгөлебез. Айдан да сылу, гөлдән дә гүзәл балакайыбызның елмаюы йөрәкләрне җылыта. Аның һәр адымы безне шатландыра, ирешкән нәтиҗәсе йөрәк дәвалый. Улым, алтыным, йөрәк парәм. Рәхмәт сиңа сүзебезне таптамаганың өчен. Һаманда төп йортта яшәп, безгә олы таяныч булганың өчен. Киләчәктә дә шушылай бергәләп, бер авыздан аңлашып яшәсә идек. Синсез мин һава да сулый алмыйм. Юлга китсәң, кайтып кермичә ашым ашый алмыйм. Синсез әниең буларак мин яши алмыйм, балам. Синең өчен җаным бирергә дә, йөрәгемне учыңа салырга да хәзер мин. Ихластан юбилеең белән котлыйбыз. Хатының белән икегезнең арасына әлфәт мәхәббәт, саулык, исәнлек, татлышкагыз, балакайыгыз Айгөлне дә сөеп, яратып үстерергә насыплар кылсын.
Син бәхетле булсаң, без мең бәхетле йөрәгебез. Шатлыгым булып килдең җиргә, аваз салдың сөенеп. Я бер Аллам, яшәмәсен балакаем көенеп. Үз гаиләсенә ул хуҗа, безнең олы горурлык. Нәселебезнең иң дә матур дәвамы ул булырлык. Әнвәр дигәч дәртем арта, күңелләр канатлана. Әти-әнинең йөрәге тиксездән бит башлана. Котлы булсын юбилеең, фәрештәләр сакласын. Булса әгәр борчуларың барысы артта калсын. Яратабыз сине, улым, ихлас килеш һәммәбез. Яшә алда бәхет тоеп, диеп сиңа теләрбез. Кадерле Әнвәр, ихластан якыннарыңның матур теләкләренә кушылабыз. Алдагы җырны бары сиңа дип яңгыратабыз. Кабул итеп алыгыз. Син дә үсеп җиттең, балам. Китәрсеңме туган иеңнән? Бала чактан йотлыгып тыңлаган сандугачлар чишмә көеннән. Ташлап китмә Акла балам минем ышанышны, сакла балам газиз авылыңны. Әнә бүген мәңгелеккә йозак элгәннәр. Башка кайтмай бер чыгып киткәннәр. Чит-ят җирләрне үз иткәннәр. Ташлап китмә балам авылыңны, йортыңны. Акла балам минем ышанышны, сакла балам газиз авылыңны. Туган авылыңда жырлы-жырлы үсер арышлар. Тынып калган авылым урамнарын шаулатырлар бары ыныклар. Ташлап китмә акла балам минем ышанышны, сакла балам газиз авылыңны. Ташлап китмә балам авылыңны, туып үскән газиз йортыңны.
ышанышны саклап алам газиз авылыңны саклап алам газиз авылыңны саклап алам газиз авылыңны Qarşı alıp dualar okuy başlayım İzge Kur'an ayetlerin ul qayıma bağışlayım Uyumadasın isimde Devlet eylemesinде Ulanmadığa dilekler Yüreğim kısasında Ulaqayım ulğınam Yoluna bulsam uğungına Qoylar dağın ayır sende İsen güne bulğına Tevfikli bul, akıllı bul Deyip sana güç verem Üzümü de biteniyin Şulay gidip üstürgen Uyumadasın isimde Devlet eylemesinде Ulanmadığa dilekler Yüreğin kısasında Ulaqayım ulğınam Yoluna bulsam uğungına Qoylar dağın ayır sende İsen güne bulğına Dilekler ülgeşip Gönürün bəxtdə öter Senin bəxtli bulun Min ağımırlar ister Uyumadasın isimde Devlet eylemesinде Ulanmadığa dilekler Yüreğin kısasında Ulaqayım ulğınam Yoluna bulsam uğungına Qoylar dağın ayır sende İsen güne bulğına Senin için ömrümü boyu Dualarda bulırman Qaytığını küte Gel sağına dururaman Uyumadasın isimde Devlet eylemesinде Ulanmadığa dilekler Yüreğin kısasında Ulaqayım ulğınam Yoluna bulsam uğungına Qoylar dağın ayır sende İsen güne bulğına Qoylar dağın ayır sende İsen güne bulğına Ulaqayım ulğına
Тик үземә 2 баламны тууым белән мин бик бәхетле булдым. Апалы энеле, мәхәббәтле булып, бер-берсенә терәк тә кирәк тә булып торсыннар иде, дип дәвам итә үз хатын кабат Зөһрә апа белән Абдрәүф абый. 11 ел элек мин беренче тапкыр әби, Абдрәүфым бабай булды. Алисәбез безгә татлы аныгыбыз, беренче җимешебез Расулыбызны 14 май көнне бүләк итте. Бүген аны да ихластан котлап китәсебез килә. Аныклар балалардан да кадерле була дип бушка гына әйтмиләр икән картлар. Чөнки яшьлек кызылыгы белән балаларның үскәнен сизмисең, ә менә аныклар үскәндә гомер барышы чак кына әкренәя башлый һәм аларның һәр казанышларына сөенеп яшәргә ашыгасың. Расулыбыз үз янәшәбездә үсмәгәнгә әкияттәгедәй көннәр белән түгел, минутлар аша олыгая барды. Ниһаять, батыр егеткә әверелде инде ул. Әти-әнисенең генә түгел, безнең дә олы сөенешебез булган оныгыбыз тырышып мәктәптә укый. Спорт белән дә шөгыльләнергә ярата. Һәммәбезгә карата да ул бик игътибарлы, акыллы, сөекле, сөйкемле бала. Үзенең матур хылкы аркасында ул бик аралашучан, дуслары да бихисап аның. Балдан да татлырак булган, сөекле оныгыбыз, энебез, Расулчыгыбыз. Рөхсәт ит сине ихластан матур туган көнең белән котларга. Фәрештәләр үзләре сине канатлары астында саклап йөртсеннәр. Матур балачагыңның гомере озын булсын. Әкияттәгедәй мугҗизаларга ышанып яшәргә озак кына насыйп итсен. Әтиле, әниле, әбиле, бабайлы булып яшә йөрәгебез. Укуыңда уңышлар, теләгән теләкләрең, булган хыялларың чынга ашсын. Алдыңа куйган бар максатларыңа да ирешергә насыплар булсын. Без барыбыз да сине бик яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Акыллы, тәүфыйклы булыбыз, бер генә көндә синең өчен көенергә һәм кызарырга язмасын. Татлы оныгым, Расулым, котлы булсын бәйрәмең. Кабул ит ихлас күңелдән матур теләк бәйләмен. Әкрен генә олыгаеп килгәнеңне тоймыйсың. Уенчыклар да яшереп баш очыңа куймыйсың. Егет булып җитешәсең, сокланабыз һәммәбез. Безне дә син яратканны балакаем беләбез. Ешрак кил кунакларга, күңел сине сагына. Бераз гына күрми торсак йөрәк сезгә талпына. Әби бабам киңәш бирә, синез акыллы булып, яшә алда да алтыным бәхет, шатлыкка тулып. Расулчик, бар теләкләр чынга ашсын, алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алса идең, бәхетле бул балакай. Ey bu ömür sular kebek ağa iken, mangaylarga tiren izler sala iken. Qarasana biz biteri baba iken, küngелгенә хаманда яш кала iken. Qarasana biz biteri baba iken, küngелгенә хаманда яш кала iken. Бары син бит минем сулар хавам икән, тик син генә йөрәгемә дава икән. Син булганга без бәхетле белсәң икән, игелекләр гомер синнән ява икән. Син булганга без бәхетле белсәң икән, игелекләр гомер синнән ява икән. Иң изге теләкләрем балам сиңа, бирер идем бар дөньяның гөлен сиңа.
Сәләмәт бул, бәхетле бул, гомерле бул. Туганнарың, дусларыңа кадерле бул. Сәләмәт бул, бәхетле бул, гомерле бул. Әти-әни туганнарга хөрмәтле бул. Әти-әни туганнарга кадерле бул, кадерле бул.